Bizenu bölmesinde şeşler yasau, bizenu prosesi bara, koridorda repetitsiya, kiyim salon bölmesinde әзір kütüp duruşu sahne kostümü, dolqınlanu hissi hem boşqalar. Нәрсе турында сүз барган аңлагансыздыр инде дуслар. Әйе, 4-нче Сәйлән телевизион проекты үз эшен дәвам итә. Bu Seylan Festivali'nde İlham Şakirov'un repertuarından üstünlük berip, biz bu jırını özümüz yaratıp, saylap, alıp, Emine bilen bir şatna rəttən biz hazırlandık. Сәйлән фестиваленең әлеге чыгарылышы легендар шәхесебез Илһам Шакиров истәлегенә багышланган. Аның кабатланмас тавышы милли киләребезнең барлык моңын, хис тирәнлеген ача алган. Бүгенге көндә мәшһүр йолдызларыбыз да аның иҗатына сыкланып, һәм инде аның иҗатыннан канатланып, илһамланып яшиләр. Көчле шәхес, иң кәттә 8 финалист һәм әлбәттә инде тәҗрибәле жюри әгъзалары. Zor rahmet sizge, şu temanı kütərgən üçün İlham abi teması ol məngəlik tema bularga tiyiş bizim için. Çünkü andı yarışı başka to'mayacaq. Biz zor rahmet sizge. İkinciden balalar şunday dege İlham abi tarafından gana başkarılatırgan şunday sirek jarlanan hem sirek tanınatıran jarlanan söyleganlar. Şunday dege katlalı repertuar dege şakatırsın. Balası dege çünkü bitinde bu niçin geçsine var final barda bir tüslü barda bir derecede men süynüp oturdum. Яшь җырчылар башкаруында Илһам ага Шакировның легендар җырлары ничегрәк яңгырый икән? Озагыда, кыргызыда, үзбәгедә бик кызыган татарлардан кыз ала. Татар кызы бигрәк тыйнак гашык итә барчабызны, күз тидермик без аңа. Мен сахнеге чыккач бик дулкынландым. Ләкин жюриларның күзләрен күргәч, нишкалар миңа шаярып карыйлар. Минем дулкынлануым бетте. Аларның киңәшләре белән мин килешәм. Алар миңа үз тавышымны шундый матур итеп саклап калырга Мин киләчәктә үземне җырчы булып күрәм һәм моңлы татар җырларын шулай ук башкарырга телим. Бидинде бу проектта беренче тапкыр гына түгел. Гомумән бу проектка чакырганда мин шундый рәхәтләнеп киләм, ашкынып киләм. Гомумән балалар белән бәйле булган барлык чаралар да минем өчен бик якын. Чөнки мин аңлыйм, аларның кашауларын, борчылуларын аңлыйм. Һәм иң мөһиме балаларга бит аларга шундый канат бирергә кирәк. Аларның шундый хәзер шундый вакытлары, менә теге сайлана торган вакытлары, дөрес юлны табу һәм шу вакытта менә мин аны үземнең балачагымнан хәтерлим. Шундый киңәш кирәк иде. Менә шундый проектлар булганда балаларга ничектер җиңелрәк дип әйтимсең, үз юлын табу. Мен инде тапшыру вакытында әйтеп үттем, минем күңелем тыныч булып китә монда, кайфларым күтәренке. Bugün bir konsertga чыгып җырларга кирәк. Шундый илһамланып чыгачакмын ала берсе. Шадыгынамы бик менә күңелләрем күтәрелеп, менә җылаган җирендә җылап та алдым. Менә бәләкәй генә балалар чыгып, шундый бөек дахи җырчыбызның авыр җырларын, мәгънәле җырларын йөрәк түрләреннән үткәреп җырлыйлар. Show
Сейлен фестивале Шаян ТВ балалар телеканалының визит карточкасына әверелде. Ел сайын ул бөтен республикадан меңләгән малайлар һәм кызлар игътибарын җәлеп итә. Һәм бу гаҗәп түгел, чөнки ул чын йолдыз булу мөмкинлеген бирә. Сейлен фестивале мавыктыргыч өстәхнәләр, татар эстрадасының иң атаклы җырчылары белән танышу һәм әлбәттә инде зур сәхнәдә чыгыш ясау мөмкинлеген бүләк итә. Дустым, син дә һәр җомга Шаян ТВның YouTube каналында Сейлен фестивален беренчеләрдән булып кара. Ә якшәмбе ялларын Сейлен проектын зәңгәр экраннардан карап үткәр. Үзеңә ошаган яшь җырчы өчен җан ат һәм әлбәттә инде кушылып җырла. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе килмәре. Туймасак мәңге туйма.